Кыргызстанның Россия Федерациясе вәкиллегендә узган тантанада әлеге төбәктә гомер итүче татарлар кунакларны милли ризык чәкчәк белән сыйлаган. Казан милли мәдәни үзәгендә Магнитогорск каласында яшәп иҗат итүче рәссам Назир Гайфуллинның күргәзмәсе ачылды. Ул Казан тамашачысына иҗатын беренче тапкыр тәкъдим итте. Бу хакта алдагы чыгарышта тулырак әйтеп сөйләрбез. Мәскәүнең Милләтләр йортында узган вакыйгада исә Россия фәннәр академиясе академигы Камил Вәлиевкә, тәрҗемәче Венера Валиевага, язучы Миргазиян Юнуска татар җәмгыятенең мактаулы әгъзасы дигән дипломнар тапшырылды. Күп кенә төбәкләрдә халкыбызның милли бәйрәме Сабан туйлары узды. Быел ул Габдулла Тукайның якты истәлегенә багышлана. 17 июньдә Иркутск ипподромында Сабан туй бәйрәме узар дип көтелә. Төрле уеннар белән бергә халкыбыз әсәрләрдә яңгыраячак. 18 июньдә исә милли бәйрәм Алмата каласында үтәр дип көтелә. 24 июньдә Приморье төбәгенең Вольно-Надеждинский авылында да бәйрәм үтәчәк. Мәйданга Россия президентының Ерак Көнчыгыш федераль округындагы тулы вәкиле Камил Исхаков та чакырылган. Сабан туйлары дәвам итә. Беренче минуттан соң татар зыялылары Юсуф Акчура, Садрый Максуди аныклары белән очраштырабыз. Безнең белән бергә булыгыз.